вдвоем подраться, либо здесь. Занимаемся дружбой народа, потому что мы уже ближайшие друзья и так далее. Понятно. У вас сколько человек, сколько техники, сколько машин? Ой, у нас Сколько человек? 8 человек. 7 человек нас? 7 человек. 7 человек. Еще ожидается Нет. прибытие земляков там? Нет, одна машина. Одна машина? Да, вот это. Понятно, просто. Ага, за нами едут, давай. За нами едут ребята. Давай, я расскажу. Кортеж Карагас, мы VIP-гости, поэтому за нами едут. Да? В общем, ребятки, за нами слежка Росгвардия. И нас в Башкортостане, короче, что-то не хотят принимать. Менә хәзер без ягулык салдык һәм безнең автомобильне бу көтеп тора. Без кузгалабыз, ул да кузгалырмы икән? Киттекме, Феридиан абый? Аллага тапшырдык. Менә карыйбыз инде. Алар әкрен генә якынлаша, чөнки безнең китәсен белделәр. Без кузгалып киттек һәм алар да инде тизләнеп безнең җылы эзләрдән баралар. Зато без үзебезне безопасности чувствуем. Безне саклап йөртәләр. Бер хәл була калса, Росгвардия хезмәткәрләре үзләренең гражданлык бурычларын үтәп безне коткара инде. Рәхәтләнеп впритык килегез. Һә безнең автобусны капита артыннан. Разворот сделали. Дуслар, әле генә кызык булды. Без ялгыш борылыштан кирип киткән идек, әйме? Ул инде безне кире борылып китә дип уйлап, юлда ук борылып көтеп торасы иде. Без кем борылган да иде инде, ләкин без бит ялгыш борылган идек. Без турыга киткәч, яңадан әйләнеп безнең арттан китте.